Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы студияда Одилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зейді хәрби операцияда халак булган Василий Каплин белән хушлаштылар. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Иске бистәсе ширкәвендә бәйрәм киләү узды. Биредә кошны изгеләндерделәр. Туган яктан җылы уйык башлар. Бөртеккәй бакчасы хәрбиләр өчен ярдәм әзерли. Районда оешма предприятие коллективлары шәһәр һәм авыл җирлекләрендә яшәүчеләр катнашында халык җыеннары тәмамлануга бара. Халык белән очрашуларның соңгысы кичә Югары Баграш һәм Сармашбаш авылларында узды. Район башлыгы Иске бистәсендә яшәүчеләр белән дә очрашты. Иске бистәсендә яшәүчеләрне нәрсә борчый? Ел дәвамында җирлектә нинди эшләр башкарылган? Шул һәм башка мәсьәләләр хакында район җитәкчелеге катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы Разиф Кәримов җыенда катнашучыларны ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, зәйнең социаль-икътисади үсешенә йомгак ясады. Шулай ук яңа 2023 ел планнары башкарыласы төзелеш эшләре хакында сүз барды. Район башлыгы үз чыгышында илдәге вазгыять, зәйдән мобилизацияләнгән ир-атларның гаиләләренә төрле ярдәм чаралары турында сөйләде. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән иске зәйлеләр халыкка төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Шулай ук микрорайонда оператив хәлләр, янгын куркынычсызлыгы, санитар-эпидемиологик хәл торышы каралды. Одилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 27 гыйнварда Зәйгә Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий килде. Ул Иске бистәсендәге Крестовоздвиженский ширкәвендә бәйрәм киләү уздырды. Шулай ук Богоявление ширкәве янында кошны изгеләндерде. Хәзерге көндә әлеге ширкәвне төзекләндерү эшләре бара. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Иске бистәсенең Богоявление ширкәве янында гыйбадәт кылу кошы изгеләндерелде. Аны көскене җирле халык гыйбадәтхана территориясен тәртипкә китергәндә урнаштырды. Кошны изгеләндерү юласын Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий башкарды. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Бу вакыйганы Богоявление Господне ширкәве 100 елдан артык көтте. Бүгенге көндә аны торгызу эшләре бара. Тарихка күз салсак, аны 1881 елда храмга килүчеләр җыйган акчага төзиләр. 17 ел революциясеннән соң гыйбадәтхана җимерелә. Биредә совет елларында кинотеатр ачыла, аннары пыяла савытларны кабул итү пункты барлыкка килә. Хәзер интерьер тулысынча югалган, кыңгырау манарасы җимерелгән, диварлар гына сакланган. Гыйбадәт кылу кошын изгеләндерү тантанасына Иске Зәйдә яшәүчеләр җыелды. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий, шулай ук Крестовоздвиженский ширкәвендә хәрбиләрнең иминлеге һәм тынычлык теләп иман укыды. Шулай ук Әлмәт епархиясендә актив зәйлеләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Одилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зей халкы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм әзерли. Берәүләр окоп шәмнәре ясый, икенчеләр махсус шелтәр үрә. Бөртеккәй балалар бакчасы буштан читтә калмаган. Биредә өлкәннәр җылы уйык баш бәйләсә, сабыйлар изге теләкле хатлар язалар. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза. Илдәге вазгыятькә битараф булмыйча, Бөртеккәй бакчасы да хәрбиләргә ярдәм итәргә алынган. Бакчада эшләүчеләр буш вакытларында кулларына энә алып, уйык башлар бәйлиләр. Берничә партия кулышын җыеп озатканнар инде. Бергә уйладык менә ярдәм итәргә, безнең солдатларга бөтен җылылыкны биреп, бәйлибез носкиларны, җибәрәбез, көтәбез аларны исән сау кайтуларын. Бакча коллективына бик теләп икмәк кабул итү предприятиясе бистәсендә яшәүче әби-апалар да кушыла. Күңел җылысын биреп эшләгәндә үзебезгә дә рәхәт, эшнең нәтиҗәсен дә күрәсең диләр алар. Инде шушындый сугыш барганда үземнең бөтен күңел җылылыгымны, бөтен диемне, бөтен ничек дип әйтим инде. Изге теләкләремне теләп, аларга ярдәм итәргә,
Алар исән сау өйләренә әйләнеп кайтсыннар. Өлкәннәр җылы уйыкбаш бәйләсе бакчада тәрбияләнүче сабыйлар солдатларга изге теләкле хатлар язалар. Әзер уйыкбашлар эшенә балалар кулы белән язылган хатлар да салына. Аккуратно, не переливая. Молодец. Так, Дарина, ты. Моннан тыш малайлар кызлар батырлык һәм көч символы саналган яран гөле үсентесе дә утырталар. Ә яш җиткәч бакча территориясенә күчерәчәкләр. Әлеге яран гөлен бераз үсеп киткәч, тернәкләнгәч, балалар бакча территориясендәге батырлык аллеясына күчереп утыртачаклар. Ә ул анда исә җиңүгә өмет биреп торачак. Адилә Барханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зейдә махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган Василий Каплинны соңгы юлга азаттылар. Хушлашу чарасы туган авылы Александр бистәсе ширкәвендә җеназа уку белән башланды. Аннан соң Василий Каплинны энергетик мәдәният сараеннан озаттылар. 30 январьда Зейдә махсус операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган Василий Каплин белән хушлаштылар. Ул Александр бистәсе авылында туып үскән. Озату чарасы авыл ширкәвендә җеназа уку белән башланды. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Василий Каплин белән хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. 2006 елның декабрендә армия сафларына алынып, шик сакчысы гаскәрендә хезмәт итә. Хәрби бурычын үтәгәннән соң хезмәтен 10 ел дәвамында контракт буенча дәвам иттерә. 2018 елдан оборона министрлыгы килешүе нигезендә хезмәт итә башлый. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика җитәкчелеге исеменнән Василий Каплин гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Мы скорбим вместе с вами, скорбит весь район, скорбит вся республика. Никакие слова не заглушат боль утрат. Но хочу, чтобы родители знали, вы вырастили настоящего героя. Наши воины, настоящие наши мужчины, нередко рискуют собой, защищают нас, жертвуя ценой собственной жизни. Василий Каплин белән хушлашырга район шик сакчылары оешмасы вәкилләре дә килгән иде. 28 майларда бәйрәмгә кайтайды, пограничник булып хезмәт итте. Отпускаларда гел бергә очраша идек. Безнең өчен бик зур югалту. Өлкән прапорщик Василий Каплин белән хушлашу митингы чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ул Зәйнең Мирный бистәсе зиратында җирләнде. Адилә Барханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зейдә чираттагы мәртәбәле ярышлар. Ирекле көрәш буенча Татарстан беренчелеге спортчыларны җыйды. Көрәшнең кыюлык һәм шактый осталык таләп итүче әлеге төрен малайлар гына түгел, кызлар да үз итә. Тулырак киләсе репортажда. 26 январьдан 28-не кадәр старт спорт комплексында ирекле көрәш буенча Татарстан беренчелеге булды. Келәмдә республиканың 15 районыннан килгән 240 көрәшче бил алышты. Ярышларда 2006-2007 елгы кызлар һәм егетләр катнашты. Яшь көрәшчеләрнең һәр кайсы җиңү дәрте белән яна. Тренерлар исә үз көрәшчеләрнең имгәнмичә матур алымнар күрсәтеп чыгыш ясаулары өчен җан ата. Әтиәниләре белән туганнары читтән күзәтеп көч биреп торалар. Көрәшнең кыюлык һәм шактый осталык таләп итүче әлеге төрен малайлар гына түгел, кызлар да үз итә. Ә иң мөһиме сәламәт яшәү рәвеше алып баручы яшь буынның рухы нык була. Бу ярышларда Зей командасы данын 24 спортчы яклады. Бил алышуларда һәр кайсы яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп җиңүче һәм призер булды. Адилә Барханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Узган атнада район янгын күзәтчелеге бүлеге 2 чакыру алган. Шуның берсе ялган чакыру булса, икенче чиракта автомобиль янган. 28 январь көндезге сәгать 11-дә Иске Зәйнең современниклар урамында Citroen Berlinga автомобиле янган. Нәтиҗәдә зыян күрүчеләр һәм тән җәрәхәтләре алучылар юк. Янгын чыгуның сәбәбе транспорт чарасының системалары, механизмнары төзек булмау дип хәбәр ителә. Зәй янгын күзәтчелеге бүлеге инспекторлары машина йөртүчеләргә автомобильдән файдалану кагыйдәләрен катгый үтәү кирәклеген янәдән искәртә.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зе яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау буллашам, сау сәламәт булыгыз.